Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучы дуслар. Иң текә, иң шәп, иң матур җырлардан гына торган Кайнар хит тапшыруын башлыйбыз. Сезне мин, Ләйсән Гарифуллина, кайнар сәламлим. Ноябрь айының кайнар унлыгын тулы составта без бүген соңгы тапкыр күрәчәкбез. Шуңа күрә телевизор тавышларын ныгырак ачарга, яраткан җырларга кушылып җырларга һәм мөмкин кадәр күбрәк тавышлар юлларга әзер торгыз. Инде безнең тапшыруыбызны беренче тапкыр караган тамашачыга тавыш бирү тәртибен сөйләп үтәм. Һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм тапшыру барышында әлеге номерларны и телефоннарыннан җыеп сез тавыш бирә аласыз. Әгәр дә сезгә җыр бик ошый икән һәм сез җырны җиңүче итәргә телисез икән, әлеге җырга карата аеруча да активлык күрсәтегез. Сер итеп кенә әйтәм, дуслар, бер җырга берничә мәртәбә тавыш бирергә мөмкин. Шулай булгач, игътибарлы булыгыз. Инде башлыйк. Узган атнадагына Айдар һәм Алмаз Юнусовлар атна җиңүчесе исемен яулаган иде. Безнең тамашачыбыз 3269 тавыш биргән иде. Мин әйтәм, әгәр дә алар бу уңышны бүген дә кабатлый алсалар һәм безнең катнашучыларыбыз арасыннан иң күп тавышны җыя алсалар, димәк, Болгар радиосының алтын сыны аларныкы дигән сүз. Мин әйтәм, әлеге сынны алар кил инде дип үзләре чакыра түгелмесең, җырларындагы сүзләре дә бит мин сине һаман да көтәм дип җырлыйлар. Белмим, дуслар, алар нәрсә көтә торганнардыр, без исә ноябрь айының җиңүче исемен көтәбез һәм көрәшне башладык. Чәчәкләр үзәм, юлларыңа тезәм, җыям сиңа чәчәк бәйләмен. Тик син генә юк шул, йөрәгемдә ут шул, кайчан җитәр күңел бәйрәмен. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Юллар, җитәкләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Кил инде
qadrin bilir. Sevgi tur canım мәңгілер, яшик жерде qadrin bilir. Келінді, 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 кел. Келінді, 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 кел. Келінді, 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 кел. Шуны сұрайсым келе, сіздің көңіліңізде мүдәрис уяна алама? Илсия Бәдретдиновға қырын-мырын сөзлер әйтселер, оның мүдәрисе уяна екен. Бұл турда ол өзінің социаль шілтәрінде язып қойған. Һәм ашу килуне ол мүдәрис уяну дейм. Сіз, дуслар, инде мүдәрис исемен әгердә йөртәсез икән, һәм сезнең дә күңелегездә Илсиям килә дип әйткәнегез бармы? Әлбәттә, әгердә ачыгыз килсә. Ә бит мүдәрис исеменең мәгънәсе укытучы, остаз дигән сүз. Димәк, бер мүдәрис Илсия Бәдретдинованың ачуын бик нык китергән булып чыга. Юри генә дисәк, бер дә ялгыш булмас. Икенче җырбыз Илсия Бәдретдиновдан нәкъ менә шул исемдә.
Шулай итеп Юригене исемле җырны тыңлап уздык. Әлеге җыр аеруча сезгә ошый икән. Рәхим итеп, тавышларыгызны әле тагын 1 сәгать дәвамында бирә аласыз. Әлеге җырның телефон номерын сез инде язып алгансыздыр дип ышанып, өметләнеп калабыз. Без дәвам итәбез. Илназ Бах фикренчә, ул гүзәлгә караганда бермә-бер популярлырак. Бу турда ул бер басма мәгълүмат чарасына биргән интервьюсында әйтә. Юк, гүзәл начаррак җырлый дип әйтмим, аңа бары тик популярлык кына җитеп бетмәде. Мин бит башта үзем генә җырлап йөрдем. Дуэт буларак без нибары 7-8 ел гына җырлыйбыз ди Илназ Бах. Я ярый, аның каравы алар хәзер бергә. Илназ Бах, Гүзәл Идрисова һәм аларның Җимешем исемле җырлары кайнар хитта, кайнар җыр буларга дәгъва кыла.
Дуслар, без турдан туры эфирда эшлибез. Әгәр дә теге яки бу җыр сезгә ошый икән, аны җиңүче итәргә телисез икән, әлбәттә бүген аеруча да актив булырга сезгә киңәш итәбез. Чираттагы катнашучыбыз Айлинның 3 баласы бар. Әйе, үзе зауклы, һәрвакытта чибәр, матур булып күренүче җырчыбызның 3 мәхәббәт җимеше Анжелика, Артур, Ариана исемле балакайлар бар. Айлинга җыр тәкъдим иткәндә иң беренче ул аны балаларына тыңлатып күрсәтә икән. Һәм аларның реакциясе буенча җыр алга таба уңыш казанырмы, юкмы икәнен әйтеп бирә ала икән. Минем балаларым минем иҗатыма битараф түгел. Бу мине бик шатландыра дип сөйли Айлин безгә. Шулай итеп, кайнар хитта аның Магнит исемле җыры катнаша. Карап карыйк, кайсы урынны алыр? Кай вакыт мин үземне нишләп Ләйлә булып тумадым микән дип уйлыйм. Әнә бит татар эстрадасының нинди шәп егетләре Ләйләләргә җырлар багышлыйлар. Һәм әлеге җырлар шоуга хитка да әйләнә. Чираттагы Ләйлә исемле җырны дөньяга Айдар Рәкыйпов күрсәтте. Ул аны үзенең социаль челтәрендә урнаштырган һәм инде бик күп матур отзывларда ала башлаган. Безнең тамашачыларыбыз арасындагы Ләйләләр, сезгә дәшәбез, берләшегез. Айдар Рәкыйпов «Бәхтемне килә табасым» исемле җырна сездән күп итеп тавышлар көтә. Тормышлар авыр. Бигрәктән шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәбәтләрне килер өчен. Менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим.
Ноябрь айының 2 атнасында Айдар Рақипов жиңу яулый алган иде. Беренче урынны сез аңа биреп караган идегез. Бу минутларда ул 509 тавыш җыйды. Һәм бүген ул беренче урынны ала алыр микән, юк микән сездән тора. Гомумән, дуслар, әйдәгез әле таблицага күз салык. Монда чын көрәш башланган. Ул да булса Айдар һәм Алмаз Юнусовлар белән Марат Гайсин арасында менә шундый көчле тавыш бирү бара. 300 тавыш айырып тора аларны. Кем соң кем беренчелекне яулар һәм сез беренче итеп кайсы җырчыны сайларсыз? Айдар Рақипов 3нче урында һәм сез күрәсез инде Динара Рәхимованың да беренчелектә буласы килә, әмма дә ләкин аңа, дуслар, сезнең ярдәм бик тә кирәк. Исегезгә төшерәм, бүген йомгаклау чыгарылышы. Шулай булгач инде ноябрь айының җиңүчесен без түземсезлек белән сезнең белән бергә көтәбез. Инде дә килеп, Ләйлә исеме турында сөйләшә башлаганбыз икән, дәвам итегеле. Ләйлә исеменең мәгънәсе караңгы төн дип атала. Гомумән, әлеге исемне йөрткән хатын-кызлар һәр вакытта да ачык күңелле булалар. Нәкъ менә кайнар хитта катнашучы җырчыбыз Ләйлә Галиева төсле. Ә менә Рөстәм исеменең мәгънәсе Баһадир дигәнне аңлата. Карагыз әле, монысы да бит Рөстәм Галиевкә бик туры килә икән. Ә менә Ләйлә плюс Рөстәм тигез була "Син минем сулышым" исемле шәп кенә җыр. Кайнар хит була алыр микән соң?
Койнар хитта катнашучы барлык 10 җырлар да бик матур, бик зауыклы һәм безнең игътибарга лаек. Ләкин бары тик безнең тамашачыгына иң шәп җырның кайсысы икәнен әйтеп бирә ала. Һәм нәкъ менә шушы фикерләренә нигезләнеп, тавышлар да юллыйлар. Дуслар, без исегезгә төшерәбез, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Һәм инде тагын бер кат телефон номерларны исегезгә төшерәбез. Алар гадәттә 221-58 белән башлана. Һәм инде калган 2 саннар инде махсус теге яки бу җырчыга беркетелгән, теге яки бу җыр сезгә аеруча ошый икән. Сез инде рәхәтләндереп яраткан җырыгызга күп итеп тавышлар юллый аласыз һәм яраткан лаеклы шәп җырны беренче урынга бартиксез куя аласыз. Алга таба дәвам итегәле. Мурат Гайсиннан интрига бу көннәрдә генә ул Instagram битне бик күп сораулар уятучы бер фото урнаштырган. Фотода ул Альфред Якшембетов белән басып тора, янәшәдә Салават абый Фәтхетдинов аларга нәрсәгәдер ишарәли. Нәрсәгә аптыраган Салават абый? Әлегә сер соңрак сөйләрмен дип язган Мурат Гайсин. Әмма дә ләкин безнең сизгер тамашачы үзенең фикерләрен яза да башлаган. Бәлки Альфред Якшембетов Мурат Гайсинның җыр театрына күчәм икән дип. Ярый, сез дә уйлатырыгыз, вариантларны Instagram битенә язатырыгыз. Без исә Мурат Гайсинның "Синең өчен" исемле җырына күчәбез. Şın süyüleri Sinağına canım yanıp güyüleri Sinağına minem ihlas şın süyüleri Kışta yaşıp kaytıp yanlara Şalam, durmuş yollarında məngə yenəşə qalam Sinin işini yaşayım, sindi sular şalam Durmuş yollarında məngə yenəşə qalam Xuday tigizi verene Singa min rahmetine Tigberge baxetine Məxəbətim sin o minə bikdə qadirli Singa min rahmetine Tigberge baxetine Məxəbətim sin o minə bikdə qadirli Singa min rahmetine Tigberge baxetine Məxəbətim sin o minə bikdə qadirli
Креш кызганнан кыза бара үземдә бик дулкынланам, кадерле дуслар. Әле берничә минут элек кенә Мурат Гасин 3000-нән артык тавышы җыйган дигән идек. Инде сез күрдегез, бу минутларда хәтта 5000-нән дә узып китте. Һәм менә шушы секундларда гына Айдар һәм Алмаз Юнусовлары тагын беренчелеккә менде. Менә шулай итеп инде кызганнан кыза шулай да шушы ике егет арасында кем соң җиңүче булыр? Булары инде сездән тора. Жанатарлар, әйдәгез активрак, кайсысын сезнең инде Болгар радиосы Милли музыка премиясе сәхнәсендә күрәсегез килә, карарбыз. Кадерле дуслар, без алга таба дәвам итәбез. Динара Рәхимова шушы көннәрдә генә үзенең гомер бәйрәмен, туган көнен билгеләп үтте. Һәм инде бәйрәмгә ул үзе теләгән бүләк алган. Әлбәттә, бик ошаттым бүләгемне, ләкин иң кадерлесе ул мине искә алып, минем тыңлаучыларым матур котлау сүзләре, матур теләкләрен ирештирү. Нәкъ менә шунысы кадерле дип язып куйган Динара Рәхимова. Йылдызлыгы буенча ул шаян, ләкин шаяннар өчен минем халкым бик йомшак дип тә әйтә Динара. Ярый, чын күңелдән Динара Рәхимовна узган туган көне белән тәбрик итәбез һәм әлбәттә иҗат уңышлары гына теләп калабыз. Серләремне җилгә сөйлим исемле җыр кайнар хитта.
Мин серләремне җилләргә түгел, сезгә сөйлим. Мин ул көнне шундый көтәм. Сез тиздән Болгар радиосының 2019 елына хезмәтенә нәтиҗәләр ясалачак. Грандиоз тамаша. Болгар радиосы милли музыка премиясенә нибары 14 көн генә калып бара. Инде аның тагын бер номинанты нәкъ менә бүген билгеле булачак. Тавыш бирү онлайн режимда бара. Шуңа күрә яраткан җырыгыз һәм җырчыгыз өчен активрак булыгыз. Менә яшь башкаручыларыбыз бермә-бер дулкынлана. Илшат Сафин турында әйтүем, син минем сөйгәнем исемле җыры белән ул дәрәҗәле сәхнәгә күтәрелә алырмы? Nedir uyumda başkalarını görmeyim sensiz yaşav yok yerde sen dip günne yaşayım canımı bilsen de dolkınılanla köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim canımı bilsen de dolkınılanla köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim özümünü sihirli qarashları Quyosh kebek balqiydir sening nazlı yüzlerin Canım deysen de dolqınlanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim Canım deysen de dolqınlanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim Görmezse nişik sönmeyin tüzermiz dünyanın var şatlığı senikken ulu bağırın canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim canımı deysen de dolkınılanma köngülüm yanımda bulurum erge sen benim sevgilim Шуны уйлыйм әле, әгәр дә кайнар хит катнашучылары арасында җырчы медиаблогер бәйгесен уздырсак, анда һичшиксез Азат Фазлыев җиңеп чыгар иде. Чөнки ул көндә үзенең социаль битләрендә, социаль челтәрдә үзенә кызыклы булган һәм халыкны да кызыксындырган темалар күтәреп, үзенең фикерен әйтә. Һәм шулай ук үзенең тормыш иптәшенә дә ярату, мәхәббәт, сөю хисләрен көн сайын аңлатып тора, сөйләрем синең өчен дигән постларны һәр даим урнаштырып тора. Инде Азат Фазлыев бу юлы кайсы урынны яулар? Әлеге җырны бергә тыңлыйк.
Geli yılmayıp tırsın deysen minin yüzler. Sina qarab tırsın deysen minin gözler. İşitirge tilesen sin motor sözler. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Kirek iken minim sina sağınıvam. Seni kebik mehabetke tabanıvam. Ömür boyu sinağına tabanıvam. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Hallerini anlayın deysen birazına. Küngeline tutsun deysen gelin aslına. Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Süzülerimi küngeline salsın deysen. Yaratılan kabul etip alsın deysen. Yine şemden mengelikке olsun deysen. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Hallerini anlayın deysen birazına. Küngeline tutsun deysen gelin aslına. Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Geri yılıma yıptırsın deysen minin yüzler. Sina qarab tırsın deysen minim gözler. İşitirge tilesen sin motor sözler. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Hallerini anlayın deysen birazına. Küngeline tutsun deysen gelin aslına. Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Hallerini anlayın deysen birazına. Küngeline tutsun deysen gelin aslına. Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına. Yaratqına, yaratqına, yaratqına. Bu minutni biz uzoq kutdik do'stlar. Endi bugungi 10 jыршыбызны biz bir mezgil bo'lib o'tib ta ketdi. Endi tinglab ta chiqdik desam, birda yolg'iz bo'lmas. Endi jenguvchini belgilar vaqt kelib jetdi. Lekin tag'in 2 minutgina kutib turing hali. Reklamaga bo'linib olaylik ham natijalari. Qaynar hit, qaynar hit. Болгар радиосында. Шулай итеп, дуслар, без нәтиҗәләр ясарга әзер. Әйдәгез тагын бер хат таблицага күз салыйк һәм үз күзләрегез белән күрегез бу атнаның җиңүчесе Айдар һәм Алмаз Юнусовлар. Ихлас күңелдән егетләрне тәбрик итәбез. Әлбәттә, бу җиңүне алар озак көттем һәм инде алар моңа бик тә лаек. Инде башка атналарга күз салыйк әле. Беренче атнада хәтердәсәгез Динара Рәхимова җиңү яулаган иде. Аннан 2 атна рәттән
белән Мурат Гайсин беренчелекне яулап барды. Узган атнадагына Айдар һәм Алмаз Юнусовлар 3000-нән артык тавыш җыйган иде һәм күрәсез, алар бу атнада да бу уңышын 3 ләттә кабатлый алды һәм игътибар, ноябрь айының җиңүчесе Кайнар хит исеменә Алмаз һәм Айдар Юнусовлар лайыклы булдылар. Ихлас күңелдән егетләрне котлыйбыз һәм инде аларны 14 декабрьдә Пирамида концертлар залында Болгар радиосының 7-нче милли музыка премиясында көтеп калабыз. Әлеге егетләр дә булачаклар һәм үзләренең хит җырларын башкарачаклар. Шулай итеп, дуслар, без бүген көзге җырларга нокта куябыз. Алда безне серле, сихри, көмеш шыңлауына уралган кышкы җырлар көтә. Инде әлеге җырларны сез иртәгә үк Болгар радиосы докумнарында ишетә алачаксыз. Кайнар хит тамгасы белән чыккан җырларга аеруча да игътибарлы булыгыз. Бүгенгә без сезнең белән саулашабыз. Әлбәттә озакка түгел, ни бары 7 көнгә генә. Ул 7 көн бик тиз үтеп китәр. Җыр һәм Мең дәрьясыннан аерылмагыз. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.